بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allahu Teala özünün selamların, rahmetin, hem bereketlerin jetkere kursun her barcabızga da. Muhtaram kardeşler, yıl aylana bizge Ramazan kelip jete. Yani yıl sayın Allah Teala'nın rahmet ayı, bizni gafu itu ayı, şulay yok Allah Teala'nın bizni zurlaw ayı kelip jete. Lakin şuшы ayga әле кирип җиткәнче берникадәр вакыт бар. Әлбәттә без Рамазан айларын, я булмаса изге айларны, изге көннәрне чын күңел белән, зур өмет белән көтәбез. Ләкин ул көтү күңелдә генә калырга тиеш түгел. Бәлки ул безнең бөтен яктан да әзер булуыбызны да таләп итә. Mesela muhterem kardeşler, eğer de biz birer aydan 20 kilometr araga çabırga deyip bizge eğitilse, biz nerse deybiz? Demek, ezirlene başlarga gerek. Bugünden rasyonunu, aşağını kilerge gerek. Her günni dürüst itip yıklarga gerek. Her günni irte, kiş bilen ezirek yigirerge, üzüngni iyeleştirirge gerek. Eğer de mesela bir nindi əzərliksiz 20 kilometr aranı sin yigirerge matashasың икән, ярты юлга да җитмичә тыгылып егылырга мөмкинсең. Һава җитми, хәлең калмый. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә безгә Рамазан аена да әзерләнергә куша. Һәр гыйбадәткә дә әзерләнергә куша. Мәсәлән, Рамазан ае алдыннан бар безнең ике изге ай, Рәҗәб һәм Шәгъбан айлары. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйтә, Рәҗәб Аллаһы Тәгаләнең айы ди. Шәгъбан минем айым ди. Рамазан өммәтемнең айы ди. Менә хәзер инде безнең Рәҗәб айлары бетеп бара. Рәҗәб айының тәмамлануына Исра һәм Миграҗ вакыйгасы дәлил булып тора. Чөнки ул Рәҗәб айының ахырында килә. Аннан соң керә Шәгъбан айы. Бер ай әзерләнергә вакыт. Ничек итеп әзерләнергә соң? Әгәр дә икенче яктан карасак, шушы 3 айны булай күз алларга мөмкин. Рәҗәб айы ул уҗымны чәчү вакыты. Шәгъбан айы аны эшкәртү вакыты, карау вакыты, ә инде Рамазан айы уңыш җыю вакыты. Әгәр дә мәсәлән ел әйләнәсе ел башында дөрес чәчелмәгән булса, дөрес каралмаган булса, кирәкле ашламалар кертелмәгән булса, вакыты җиткәч бернинди уңышта алып булмый. Менә безнең күбебез Рамазан айында ураза тота башлагач, аның ахырына гына Рамазаннан ләззәт ала башлыйлар. Инде ияләшеп кенә биткән идек уразага диләр. Шундый рәхәтлек кичергән идек диләр. Инде гыйбадәтләребезне дә чын ихлас күңелдән армыйча, яка килмичә кылагына башлаган идек, Рамазан айы бетеп китте диләр. Бу нәрсәне күрсәтә? Бу Рамазан айына әзерлексез кирүне күрсәтә. Чөнки Рәҗәб, Шәгъбан айларында biz şuшы Рамазан айына әзерләнәбез. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы 2 айда бик күп ураза тота торган булган. Аны мөмкин әлбәттә һәр айдагы кебек, мәсәлән, дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрен тотырга. Мөмкин ай башында 3 көн, ай уртасында 3 көн, ай ахырларында 3 көн тотарга. Мөмкин үзеңне сынап карарга, көн аралаш тотып карарга. Ләкин нәрсә генә булса да, бу айыбыз безнең башка айларга ошарга тиеш түгел. Бу айда без күбрәк менә шушы гыйбадәтләребезне кылып, төнлә намазларыбызны күбрәк укырга тырышырга кирәк, Рамазанга әзерләнер өчен. Чөнки бит әле безнең Рамазан айында ураза гына түгел, 20 рикъатлы таравих намазы да бар. Мәсәлән, көненә 5 вакыт намазны да авырлык белән укыган кешегә 20 рикъат таравих намазын укырга инде ул бик авыр була. Шуңа күрә дә без хәзерге вакытта 5 вакыт намаз белән генә чикләнмичә, бәлки нәфил намазлары,
духа намазлары, ишрак намазлары, бигрәк тә тәһаҗҗүд намазларыбызны да арттырырга кирәк. Шуның белән без Рамазаныбызга да әзерләнеп керә торган булабыз. Шундый бер гыйбарә бар. Менә шушы үзебезнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте турында. Бер кеше әйткән, без дигән аяклары шишкәнче намаз укучы Пәйгамбәрнең шишенгәнче яклаучы өммәте дигән. Ягъни әгәр дә уйлап карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям чыннан да аяклары шишенгәнче намазда басып торган. Ишәр көн рәттән ураза тоткан. Безгә алай ярамый. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ишәр көн рәттән бу сәхәрсез һәм ифтарсыз, авыз ачусыз ураза тоткан. Нәрсәгә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга бит әйтелгән: "Синең инде элеккеге кылган гынаһларың һәм киләчәктә кыласы гынаһларың гафу ителде" дигән. Хәтта Гайша анабыз да радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга шул ук сорау белән мөрәҗәгать итә. "Я Расулаллаһ, сиңа бит инде бөтенесе гафу ителде. Ник үзеңне газаплыйсың?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әлә акуну габдан шакуран" ди. Мин инде рәхмәтле кул буласым килә ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, безгә дә бәлки күбрәк рәхмәтле булырга кирәктер. Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләре өчен генә түгел, бәлки шушы Аллаһы Тәгаләнең биргән гыйбадәтләре өчен дә, аңа гыйбадәт кылырга мөмкинчелек биргәне өчен дә. Шушы Рамазан айында безнең савапларыбызны арттырып кабул итәргә әзер булганы өчен, гынаһларыбызны гафу итәргә әзер булганы өчен дә аңа рәхмәт әйтергә кирәктер. Һәм менә шушы рәхмәткә, мөхтәрәм кардәшләр, без шулай ук әзерләнергә тиешбез. Әлбәттә, быел Рамазан айы бик җиңел вакытка эләкми. Мәсәлән, хәзер безнең июнь айларына килеп керә ул иң озын вакытларга. Белгәнебезчә, шушы вакытларда безнең сугыш та башланган иде. Иң озын көннәр вакытында ул. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, бу безне куркытырга тиеш түгел. Һәр ел сайын, әгәр дә игътибар итсәгез, Аллаһы Тәгалә безгә ярдәм итә. Һәр ел сайын беренче 3 көнне генә иссе була да, аннан соң көннәр сүрелеп китә. Хәтта мәсәлән теге елны кич белән курткалар киеп, хәтта мәчеттә җылылыкны кушарга мәҗбүр булдык, чөнки кичләрен шул дәрәҗәдә салкынча иде. Аллаһы Тәгалә ярдәм итә үзенең теләгән кулларына. Менә шушы авырлыклардан да, мөхтәрәм кардәшләр, куркырга кирәкми. Чөнки һәр бер ләззәт, һәр бер канәгатьлек килә авырлык аркылы. Мәсәлән, бер галим әйтә, гынаһны дыңлый, кылуы җиңел. Аның ләззәте, гынаһны кылган ләззәте бик тиз үтә. Ләкин үкенече аннан соң озакка кала ди. Ләкин хәерле изге эшне кылу бик авыр. Аның авырлыгы кылганнан соң үтә ди, ә менә ләззәте аннан соң бик озакка кала ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, безнең өчен бик мөһим аннан соң килә торган хис. Шушы гамәлне кылган вакытындагысы түгел, аннан соң килә торган хис. Мәсәлән, кеше азапланып 5 ел йорт салырга мөмкин. Ләкин анда аннан соң гомер буе рәхәтлек белән, җиңеллек белән гомер сүрә. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, кеше гомере буе нәрсәгәдер акча җыярга мөмкин, ләкин шушы әйберне алгач, ул рәхәтләнеп үзенә куллана. Рәхәтләнеп уланы шушы тормышында үзенә ләззәт таба. Менә бу безнең гыйбадәтләребез дә шулай. Намазга әзерләнү, уразага әзерләнү бәлки авырдыр. Бәлки бездән йокысызлыкны таләп итә, тәһарәт алуны, ихлас ниятне, ниндидер эшләребезне, ләззәтләребезне калдырып торуны, ләкин аннан соң килгән рәхәтлекне бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.